Көз айының соңгы көнендә, нәкъ 30 ноябрь көнне, 30 ел элек, энҗе туйларын Иске Кулат көйшчеләр поселогында гомер кичерүче Күркәм Сафаровлар гаиләсе, Галия Наримановна һәм Ирфан Дәүләтшевич каршылыйлар. Бәллүр бакалларга салган шампан шәрәпләре алар хөрмәтенә матур теләкләр астына бүген кызлары Эльнара, кияүләре Рамис, оныклары Ләйлә һәм Динә, уллары Азат, кыдагылары Галия Брәкибовна һәм Сәмәт Махмудович, әниләре Тәнзилә Бахитовна, әтиләре Нариман Исхакович та күтәрәчәкләр. Сөекле фәрештәләребез бер-берсен инде мәктәп елларыннан алып ук белә булганнар. Бишле билгеләренә генә укыган кыз шук һәм шаян малайга бәлки ул чак артык игътибар да бирми булгандыр. Әмма мәктәп еллары бик тиз үтеп китәләр. Әнием медицина уку йортына кереп, шәфкать туташы һөнәрен үзләштерә, ә әтиемне армия сафларына алалар. Ял көннәренә кайткан төз һәм батыр солдат белән шул чак яшь кыз күрешәләр һәм әтием хәрби хезмәтен тәмамлап кайткач өйләнергә вәгъдәләр бирә. Үз сүзендә тора да ул. 1991 елның көз айында туйларын уйныйлар. Беренче һәм бик яраткан кадерле балалары булып, мин, кызлары Эльнара дөньяга аваз салам. 5 елдан соң нәсел дәвамчылары булып, уллары Азат та туып, гаиләне шатландыра. Гомере буе әти-әниебез тырышлык куеп, районыбызда намуслы хезмәт куйдылар. Әтиебез башлап янгын сүндерү бүлегендә, аннары администрациядә шофер булып эшләде. Әниебез гомер буе бер җирдә, район үзәк хастаханәсендә шәфкать туташы булып, халык сәламәтлеге сагында басып торды. Әйтергә кирәк, алар төп йортта әби-бабай белән бергә гомер кичерделәр. Кызганычка каршы, алар инде якты дөньяда юк. Балалар да үсеп җиттеләр. Кызларның билгеле булган чакышлар язмышлары. Шуңа мин дә үз мәхәббәтемне очратып кияүгә чыктым. Үз районыбызда булса да, алардан ераграк яшәп киләм. Ә менә олы сөенечләре итеп, 2018 елны беренче оныклары Ләйләләре, 2020 елны икенче оныклары Динәләре туды. Әтием белән әниемә карап, кайчак көнләшеп тә куям. Алар бездән дә артыграк яраталар төсле үз оныкларын. Әби белән бабай вазифаларын бик матур, төгәл үтәп киләләр. Уллары Азат та сынатмады. Уку йортын тәмамлап хәрби хезмәтен үтәп кайтты. Бүгенге көндә үз алдына көн күреп эшләп яши. Алтын куллы, тырыш авыл балалары буларак, әтием белән әнием икесе дә бик эшчән булу сәбәпле гомере буе мал-туар, кош-корт асрап, бакчада җиләк-җимеш, яшелчә үстерделәр. Без балаларын да эшне яратырга, өлкәннәргә карата бик игътибарлы һәм ихтирамлы булырга өйрәттеләр. Без аларга бик рәхмәтле булып яшибез. Безне укытып, үстереп, олы тормышка басарга ярдәм итеп, бүген дә без дип ахталып яшәүләре өчен. Кадерлеләребез, ихластан сезне энҗе туегыз белән котлыйбыз. Бүгенгедәй пар күгәрченнәрдәй гөрләшеп, алтын һәм бриллиант туегызга кадәр җитегез. Сез безгә үлге һәм үрнәк булып, бар яклап та торасыз. Раббым, сезгә парлы канат кагырга язсын. Алда түбәтәйле карт һәм ак яулыклы әби булып, онукчаларыгыз бәхетенә куанып яшәргә язсын. Без сезне бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Әти-әни кияү белән кәләш, йөзләрегез нурлар шәшәләр. Бәйрәмгә бар бала туганнар да ихлас теләкләрен бирәләр. 30 еллык матур туегызда нәтиҗәләр ясап алыгыз. Бүгенгедәй матур парлар булып, киләчәктә дә сез калыгыз. Безнең өчен 2 сынмас канат, 2 терәк, 2 фәрештә. Безнең өчен олы өлге, үрнәк, әти-әни сез бит фәрештә. Ясың, Раббым, озак яшәт әле. Без балалар булып калырбыз. Сезнең дугаларда йөреп һәрчак исән-имин генә булырбыз. Әши диеп бакалларны үргә күтәрәбез сезнең хөрмәткә. Теләкләрне үрәбез сайлаган сезгә дигән җырга бүләккә. Хөрмәтле кыда һәм кыдагый, балаларның теләкләрен дәвам итеп, без дә ихластан сезгә олы мәхәббәт һәм хөрмәт хисегезнең беризлексез булуын телибез. Алда да уртак оныкларыбыз бәхетенә куанып гомер итик. Кыда-кыдагылар дигән исемнәрне саклап, яклап йөртик. Ешрак кунаклар йөрешеп яшигәле. Сезгә сыкланабыз, сезне яратабыз һәм хөрмәтлибез. Кыда-кыдагый туйларын кабат бүген каршылый. Яшьлеккә кайткандай булып узган елларын уйлый. Матур узган гомерегез, нәтиҗәсе балалар, белгән ни бар кешеләр дә тик сокланып торалар.
Теләгебез тигез гомер, парлы канат кагыгыз. Бу гомернең һәр таңыннан алда ямен табыгыз. Хөрмәтле Галия Наримановна һәм Ирфан Дәүләтшевич, энҗе туегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Була һәр кешедә, әти әни исән чагында, балам диюләре җанга дава. Рәхмәт әти әни барысына, бәхетле чак әти әни белән сөенешеп каршы алалар. Күчтән эшләр биреп, дуга кылып, еламсырап затып калалар. Бәхетле чак әти әни белән сөенешеп каршы алалар. Күчтән эшләр биреп, дуга кылып, еламсырап затып калалар. Шундый көннәр безгә насыйп булсын, әти әни узак яшәсен. Без аларның бүген кадерен белик, узын матур гомерләр телик. Бәхетле чак әти әни белән сөенешеп каршы алалар. Күчтән эшләр биреп, дуга кылып, еламсырап затып калалар. Бәхетле чак әти әни белән сөенешеп каршы алалар. Күчтән эшләр биреп, дуга кылып, еламсырап затып калалар. Тагын гөрли әти әни булса, туганнарда бергә җыела. Өйнең ишекләре һәр чак ачык, гаилә бәхетләре тоела. Бәхетле чак әти әни белән сөенешеп каршы алалар. Күчтән эшләр биреп, дуга кылып, еламсырап затып калалар. Бәхетле чак әти әни белән сөенешеп каршы алалар. Күчтән эшләр биреп, дуга кылып, еламсырап затып калалар. Күчтән эшләр биреп, дуга кылып, еламсырап затып калалар. Еламсырап